Исәнмез, кадерле укучыларым. Без сезнең белән дәрестә күкерталты оксиды һәм сульфат кислотасы темасына практик биремнәр тишеп алачакбыз. Бирем номер 1. Күкертелгән сульфат кислотасыннан ничек эреме ясыйлар? Химик реакциянең нинди билгесе күзәтелә? Бирем номер 1-нең җавабы белән танышып үтик. Күкертелгән сульфат кислотасын әкрен генә суны болгатып торып агызалар. Суны сульфат кислотасына агызырга ярамый. Бу вакытта җылылык аерып чыга. Бирем номер 2. Түбәндәге әверелешне башкарырга мөмкин булган реакция тигезләмәләрен языгыз. Бирем номер 2-нең җавабы белән танышып үтик. S плюс O2 килеп чыга SO2. 2SO2 плюс O2 килеп чыга 2SO3. SO3 плюс H2O килеп чыга H2SO4. 2 калий OH плюс H2SO4 килеп чыга калий 2SO4 плюс 2H2O. Эшит тыстабыр өчен урта тызга кислота китереп кушабыз. Калий 2SO4 плюс H2SO4 килеп чыга 2 калий HSO4. Калий HSO4 плюс калий OH килеп чыга калий 2SO4 плюс H2O. Калий 2SO4 плюс барий NO3 икеләтелгән килеп чыга барий SO4 плюс 2 калий NO3. Укучылар, сезнең җавабыгыз минеке белән туры килдеме? Тикшереп алыгыз. Бирем номер 3. Тимер 2 гидроксиды һәм тимер 3 гидроксидының куертылган һәм сыйгайтылган сульфат кислотасы белән реакцияләрен языгыз. Бирем номер 3-нең җавабы белән танышып үтик. Тимер 2 гидроксиды. Феррум OH икеләтелгән плюс H2SO4 сыйгайтылган килеп чыга феррум SO4 плюс 2H2O. Куертылган сульфат кислотасы белән оксидлаштыру кайтарылу реакциясе бара. 2 феррум OH икеләтелгән плюс 4 H2SO4 куертылган килеп чыга феррум 2SO4 эшләтелгән плюс SO2 плюс 6H2O. Димәк, тимер 2 оксидлашу дәрәҗәсеннән плюс 3 оксидлашу дәрәҗәсенә күтәрелә. Тимер 3 гидроксиды. 2 феррум OH эшләтелгән плюс 3 H2SO4 куертылган булса да, сыйгайтылган булса да, килеп чыга феррум 2SO4 эшләтелгән плюс 6H2O. Димәк, куертылган һәм сыйгайтылган сульфат кислотасында оксидлаштыру кайтарылу реакциясе бармый, бары тик алмашу реакциясе генә бара. Бирем номер 4. Мәсьәлә тишеп алыйк. 4,66 грамм барий сульфаты эремәсе табар өчен натрий сульфатына ничә грамм 10% барий нитраты эремәсе кушарга кирәк? Бирем номер 4-нең җавабы белән танышып үтик. Бирелгән. Безгә барий сульфатының 4,66 грамм икәнлеге бирелгән. Һәм эремәдә барий нитратының 10% икәнлеге бирелгән. Һәм безгә барий нитратының эремәнең массасын табарга кирәк. Реакция тигезләмәсен язабыз. Натрий 2SO4 плюс барий NO3 икеләтелгән килеп чыга барий SO4 плюс 2 натрий NO3. Барий сульфатының мәддә микъдарын табабыз. Аны табар өчен массаны бүләбез моляр массага. 4,66 граммны бүләбез 233 грамм бүленгән мольгә һәм килеп чыга 0,2 моль. Барий нитраты белән чагыштырабыз. Реакция тигезләмәсендә барий нитраты алдында да берлек коэффициенты тора, барий сульфаты алдында да берлек коэффициенты тора. Демәк, аларның мольләре тигез. N барий NO3 икеләтелгән, тигез була N барий SO4-ке. Тигез була 0,2 моль. Барий нитратының массасын табабыз.
Массасын табыр үшін моляр массын тапқырлыбыз мәддә миқдарына. 261 грамм бөлінген мөліне тапқырлым 0,2 мөлге келіп шыға 5,22 грамм. Барий нитратының ірмәсінің массын табыр үшін мәддә массасын бөләбіз масса ілішіне. Мәк 5,22 бөләбіз 10-ға тапқырлыбыз езге һәм келіп шыға 52,12 грамм. Берем номер 5. Көйіртілген сульфат кислотасы тутырылған шеше ашық қолғаш, бірне қайдар вақыттан соң аның массасы нешік өзгәрі? Бұл не үшін шулай? Аңлатығыз. Берем номер 5-нің жауабы белән танышып үтик. Көйіртілген сульфат кислотасы һавадан су парларын йота һәм аның массасы арта. Кадерле укучылар, бүген без сезнең белән дәрестә күкерталты оксиды һәм сульфат кислотасы темасына практик биремнәр чишеп алдык. Бүгенге алган белемнәрегез сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып калам. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.